TMTV. Сәлем дуслар! Татар эстрадасы яңалыкларын ишетергә җыелдыгызмы? Хәзер мин, Рената Тей, сезгә барысын да сөйлим. Яңалыклар күп. Әле Фирдус Тимаевның концертыннан репортаж да күрсәтеләчәк. Бездән аерылмагыз. Шоу безне башлыйбыз. Дуслар, ниһаять җиһаныбызда яз хөкем сөрә. Аның белән бергә TMTV премияләрен тапшыру тантанасы да якынлаша. Инде 2нче атнага 23 март көнне без Татмус ТВ телеканалының премиясына лайык булучы җырчыларны беләчәкбез. Елдагыча тамаша җырчыларның кызыл келәмнән узуы белән башланачак. Аларның берсеннән берсе мотор образларын күрергә, алар белән фотога төшергә теләсәгез, килми калмагыз, көтәбез. Татарча солянка проекты кабатсыз яраткан артистларны җыя һәм шәп концерт әзерли. 21 мартта алар бу тамашаны сезгә дә тәкъдим итәчәк. Язгы солянка концертында иң шәп җырлар гына яңгыраячак. Димәк, истә калдырыгыз. 21 март Уникс сезне шәп концерт көтә. Рәхим итегез. Татарстанның атказанган артисты Иркәдә экстрасенслык сәләтләре ачылган. Ул әлеге сәләтен видеога төшереп, Instagram аккаунтына куйды. Әлеге видеоны сезгә дә күрсәтербез. Нәтиҗәне үзегез ясагыз. Бәлки, белми калучылар бардыр. Татар эстрадасында бәби бум дәвам итә. Әле күптән түгел генә Лилия Муллагалиева 4нче бәбиен алып кайтса, тиздән Рәфинә Ганиуллина белән танылган баянчы Рәзил Камаловлар гаиләсендә дә үзгәрешләр булачак. Рәфинә инде улы Сөләйманга иптәш алып кайтуларын яшерми. Рәзил белән Рәфинә гаиләсенә сау-сәламәт сабый алып кайтуларын теләп калабыз. Татар эстрадасы көннән-көн алга бара, яңара. Яңа җырлар, җырчылар, дуэтлар барлыкка килеп тора. Әле күптән түгел генә яшь җырчыбыз Лия Шамсина Хәбиб белән иҗат иткән яңа җырларын тәкъдим иттеләр. Алай гына да түгел, узган атнада алар бу җырга клип та төшергән. Алар Яратмыйсың композициясе белән TMTV премиясына да дәгъва кылалар. Яңа иҗади тандемга уңышлар телибез. Татарстанның атказанган артисты, татар эстрадасының кайнар канлы мишәре, популяр автор башкаручы Фирдус Тимаев 9 көн дәвамында Казанда концерт куйды. Бу шәп концертларның берсендә шоу-біз тапшыру командасы да булып кайтты. Хәзер Фирдусның концертка ничек әзерләнүендә, концертның ничек узуында күрербез. Байбулаттан репортаж карыйбыз. Хәерле ки җәмәгать. Язның 1нче ае җитүгә 9 көн рәттән Уникс концерт залын дер селкетеп Тямай бандасы басып алды. Сәхнә арты тормышы ничек бара? Җырчы үзе бу концертларына ничек әзерләнә? Һәм башка бик күп сорауларны шоу-біз командасы әзерләде. Энергетикасы ташып торган Фирдус Тямаев концертыннан махсус репортаж. Әйдә, безнең белән. Дуслар, әле безнең концерт башланмаган, ләкин шулай да безнең гримеркаларда ниндирәк тормыш хөкем сөрә микән, ниндирәк мөхит бар микән анда, без хәзер сезнең белән бергәләшеп белербез. Минем каршымда төп гримерка, монда кемнәр бар микән? Әйдәгез, бергәләшеп белербез. Ана шулай, брат. Артист тормышы. Шикәләр нишләвең бу? Нәрсә эшләгән үзегез күрәсез. Һәр вакытта да мускулларны поддержать итеп торабыз, брат. Әле инде шул хәлле концерт куйгач, тәнара башлыймы? Ара, ничек армасын. Шул концерттан түгел, бер концерттан да шулай ара. Халык. Безнең монда Резидә утыра. Сезнең кайфларыгыз ничек? Кайфлар бик әйбәт. Аллага шөкер. Бераз гына дулкынландырамы? Әлбәттә, бик куркыта, дулкынландыра. Бу менә һәр концерттан шулаймы, ләкин менә бу концертта гынамы? Минемчә, һәрбер артистның дулкынлану булырга тиештер инде ул. Менә шулай концертка якынча күпме вакыт китә әзерләнергә?
хатын кызның гомумән алганда вакыты бик күп китә. Мәсәлән, минем менә бу образга әле менә чәчне ясап бетерәбез. Почти 1 сәгать вакыт үтте. Хәзер инде макияжга тотынабыз. Макияж шулай ук 1 сәгать вакыт ала. Фирдуснеке күпме китә? Фирдуснеке күбрәк. Күбрәк. Массажлар белән бергәме? Яхшы, әйдәгез, сезгә уңышлар. Без киттек алга таба. Гитарны қалдыңыз, баяннан ашығыз әлі. Фа диез минорын алар. Или мен сені яратамын алар. Удар бересің. Мен сені. Фирдус! Келелі. Сіздің мына һәр концерт сайын шундай репетициялар ма? Әйе, біз сағат 3-те жиылабыз. 7-ші аптада концерт башлана. Һәм безнең сағат 3-тен алып, менә үзегез күрдегез бит инде. Әзерләнәбез. Миңа инде 1 сәгать массаж ясыйлар. Ансыда һәр концерт сайын, Әйе, хатынны бизәндерәләр. Һәм безнең инде репетиция һәр көнне. Чөнки тавышны ачарга кирәк. Кайдар тавыш утырган була, кайдар ачылмаган була, ширләгән вакыт була. Һәм шуңа күрә тавышның балансын һәр вакытта тикшерәбез. Чөнки 9 көн рәттән Казанда концерт, барыбер һәр көнне баланслар үзгәрә. Менә инде хәзер, хөрмәтле дуслар, барлык тамашачыларыбызга безнең кызык. Фирдус Самаевның концертына репетиция ничек бара микән? Бергәләп күзәтик. Дуслар, әле концерт башламаган, ләкин монда шул хәтле күңелле, шул хәтле энергетика. Алла белмим, концертта нәрсәләр булыр. Кеше мен әни жырын жырладым, әйме? Әни жырын пока мен неге кірмейм, сәкілмейіз бірігізді. Особенности. Но ступкада тек вообще сәкілмейіз, нәрсе қанды, неде, орта жүрмәз, и орта сирек шмайыз. Тәрәзәндә утын бар, сіз дусларым бар. Уйлап келген үз жырын, сырлашым бар. Дуслар, инде Фирдус Самаев концертына халык килә башлады. Әйтәгез әле, алар белән дә бер кечкенә генә әңгәмә корып алыйк. Монда халык ни өчен җыела микән? Концертка килгәннәр. Кем концерты монда? Фирдус Тимаев. Кем? Фирдус Тимаев. Кем соң ул? Сез белмисез, что? Юк, берәр җырын әйтсәгез искә төшә. Сез бу чәчәк, бу букетны кемгә алып килдегез? Фирдус Тимаевка. Әйдәгез минем белән төшегез, миндә популярный. Алла малай. Әйдә, сандугач. Дәсең үзәгемне. Аңлый аласың. Минем яшь йөрәгемне. Әйдәгез, вперед дип кычкырыгыз әле. Вперед! Син Фирдус Самаев җырына бигәнең бармы? Әйе. Әйдә, биеп күрсәт әле. Әйдә әле. Концерт башына ахырына кадәр биеде булды. Шулаймы ни? Ислам түгелдер бу. Рәзил? Рәзиләдә биеп күрсәт. Ана. Алла. Әйтегез әле, менә Фирдусның нинди сыйфаты сезгә күбрәк ошый? Теге шундый зверь булымы, усал булымы? Гомумән нинди сыйфаты? Бер катлылыгы. Ул бер катлы, ул бит мишәр. Мин дә мишәр. Яртылаш булса нормаль, инде куркып куя башлаган. Сезгә кайсы сыйфат ошый? Биюләре ошый. Биюләре. Биючеләрнең биюләре ошамый, Тямаевның бию ошыймы? Ошый. Мин менә хәзер билетсез гына кирип карыйм. Менә шулай дип кенә. О, булды. Рәхәтләнеп билетсез кирип китсәң дә була икән. Дуслар, минем янда басып тора бер егет, Фирдусны белгән кеше аны да белергә тиеш. Менә мәсәлән, мин беләм Альберт, аның исеме шулай бит. Ул аның биючесе Альберт Сәлам. Исәмсез. Илә кул биреп күрешик. Мишәрләрчә әйбәт, Аллаһ шөкер үзеңдә. Әйбәт, Аллаһ шөкер. Әйт әле, Фирдус гомумән нинди директор дип әйтәбез инде, диме теге? Нинди шеф? Кычкырамы ул сезгә? Директор ул эштә инде кычкырырга тиеш, порядок тора тиеш. Порядок булмаса, эшнең ни бетә? Төп асылы дип әйтәсе килә. Болай ул үзе бик кешелекле кеше. Бөтенебезгә яхшы яктан карый, булышалганча булышала. Кемнең нинди личный дип әйтәме, үзенең кайгы түгел, һәрберсенең бит инде ни була, проблемалары.
һәрберсен решать итәргә тырыша. Үзенчәлекле. Вот. Болай ул үзе бик яхшы кеше. Дуслар, безнең Тимай, үзебезнеке, халыкныкы инде берничә мизгелдән нәкъ әлеге сәхнәдә мега энергетикасы ташып торган концерт башланачак. Бездән аерылмагыз, киттек алга таба. Дуслар, сәхнә арты тормышы гөрлей, менә монда утырып тора Чаллы егете Айгиз Әхмәтов. Айгиз, сәлам. Сәлам. Менә әйт әле, Фирдус сезгә бик каты сүгенәме теге, сезне сүгәме? Фирдус бик таләпчән җитәкче ул безне сүгә дә, Сүгенә дә. Сүгенме, я. Үзе сүгенәм ди. Безгә сүгенгәне юк. Безнең группада сүгенү сүзләре булырга тиеш түгел. Бездә аның эше әйберләр тыела. Ул да нәкъ шушы сүзләрне әйтте, мин бары тик тотмакчы гына идем сезне. Бәлки ике төрле сүз сөйлисез дип. Нәкъ дә шулай диде. Менә әлеге төркемгә ничек килеп эләктең син гомумән? Мин былтыр Фирдус 3нче ел Фирдус белән Төркиядә таныштым. Шуннан дуслашып киттек тә, һәм ул мине үзенә чакырды. Әле сез ял иткәндә таныштыгызмы? Әлбәттә. Ял иткәндә капма-каршы телләрдә без. Быел Фирдусның кая ял итәргә барган белмисеңме? Мин дә барырым. Абзый, сәлам. Сәлам, сез. Ничек кайфләр? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Дулкынландырам бераз гына. Юк. Менә Тямайның, безнең Тямайның, Фирдус Тямаевның баянчысы булу ничегрәк? Рәхәтме күңелдә? Рәхәт, әйе. Аның баянчысы дип теге бергә укыдык бит без, однокурсниклар. Аның дусты. Әйе. Әйдә, Фирдус күрмәгәндә генә аның берсенә җырлап алыйк әле бергәләп. Әйдә, сандугач, үтәсен теләгемне, син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Вперед, молодец! Менә шундый традиция бар. Бүгенге 5нче концерт мотор үтсен. 3 раза ура и ура! Куркытамы Фирдус? Нык. Вообще. Менә Режиссерлар тирләп иште. Аерылып тора. Татар эстрадасында да, урыс эстрадасында да, сидел эстрадасында да бу проект концерт кино дип атала, я кино концерт дип атала. Без 6 ай эчендә 27 минутлык кино төшердек. Үзебезне актерлык ягыннан да сынадык. Һәм безнең татар яшьләрен кинога әндәдек. Алар үзләрен һәр көнне карыйлар. Шундый матурҗылык кабул итә халык. 7 малай дип аталам. 7 малай дип. Качан чыга ул? Менә премьерасы бар бит инде. Залдагы тамашачы күрә алаймы? Залдагы тамашачы күрә, һәр көнне карый. Без әзерләнеп торабыз. Әзерләнәбез. Монда шул хәлле шәп энергетика. Дуслар, Фирдус Тямаев концертында яңа гаиләләр барлыкка киләчәк. Менә мәсәлән, минем янда остыра бер егет. Дөрестән тәкъдим ясыйсыз бүген, ниме? Ясап карагае. Монда без инәне. Әйдә, давай. Вот его. Сине белән очраштырганга, синең белән бәйләгәнгә Худайыма бик рәхмәтле. Үзем тормышымны синең белән бәйлисем килә. Минем белән бергә атларга, тормыш буйлап бергә барырга әзерме син? Кияүгә генә чыгара. Дуслар, бүгенге тамашаның махсус кунагы Марат Галимов. Марат, әйдә, кул биреп күршегә әле, ничек хәлләр? Хәлләр әйбәт. Сез егетләр шундый резкилар, теге чәчтә таралмаган камера алдында бастырдык. Бу тапшыруның девизы шундый, без йолдызлар турында барысын да беләбез дип атала. Әйт әле, бүгенге тамашада нинди җыр җырлаячаксың? Бу концертында инде 2 җыр башкарам. Мин монда килгәнем, Әлмәткә килгәнем 2 көнгә генә. 2 көнгә килгәнем, бер костюм белән, бер шалбар белән менә уже 1 ай китте. Казанга килеп җиттек. Ничектер менә кирип киттем һәм рәхмәтле мин Тямайга, аның командасына. Мине кабул иттеләр.
айты очень важно. Ялгыш кына китте буйма теге, көтелмәгәндә генә. Бу көтелмәгәндә булды вообще. 2 көнгә генә сөйләшкән әйбер, менә шулай узак проектка сузылды. Ә менә синең тормыш иптәшең бар бит әле, Линара Батталова, уйма? Линара ул Фирдүсне бик яратып зверь дип йөртә. Син моңа көнләшмисеңме, ничек карыйсың? Ну, алар кушамат бер-берсенә иң беренче биргән кушаматлар шулардан чыкты инде. Минем хатын Тямайга зверь диде. Тямай минем хатынга зверь диде. Менә шуннан бирле алар коллективта да зверь булып калды Тямай. Вот, ябышты. Ә менә әйтәм, камерага карап, Фирдүскә булган барлык теләкләреңне, барлык теге әйтәсе килгән сүзләреңне әйтеп җиткерсәң була. Ул хәзер безнең белән түгел, ул моны бары тик теге телевизордан карыйсың. Шуңа күрә әйдә теләсәң әйтсәң дә була. Менә бер очрак кына сөйлим Тямай белән историyaдан тиз генә. Минем теш авыртты Чаллыда, бит. Түзеп йөрдем дә киттем больницага. Врачлар әйтә, Марат тешен алдырырга кирәк, всё. Алдырмасаң үләсең. Всё. Тямайга шалтыратам, әйтәм, брат, әйтәм, концертыңда катнашмыйм. Шалда башланып кына китте концерт. Әйтәм, тешсез мин сәхнәгә чыкмыйм. Чөнки әйтәм, гомер буе сәхнәдә елмайып йөрергә өйрәнгән, әле алдагы теш. Тямай әйтә, шунда бер позитив әйбер бирде. Син, Марат, борчылма ди. Безнең авылда ат суялар ди. Шул атның тешен сиңа кыстырабыз да дип әйтә. Йөрерсең дә җырлап ди. Менә шундый настроениелар белән сәхнәдә җырлап чыктым тешсез. Инде менә 2 атна үтте, ни аты, ни теше, ни ите юк дигәндә. Бу булды теләкләреме? Бу инде аның тормышында көн саен кино кебек үтә. Һәр көн концертны карыйм. Һәр концерт ниндер икенче волнада. То есть кабатланмый аны. Җырлар кабатланса да настроениесе кабатланмый. Кызлар, ничек кайфлар? Әйбәт! Нишлисез монда? Тимаевның концертына килде. Ошыймы? Бик! Абай, мине дә бу бию элементларын өйрәтегез әле. Вот, Алла күңел икән буймы? Ал, оп, бу җырның сүзләрен беләсезме? Беләм. Әйдәгез бергәләп. Дуслар, сәхнәгә инде Фирдүс Тямаевның тормыш иптәше Резидә чыгып китте. Әйдәгез карыйк әле, менә сәхнә артыннан ничегрәк микән ул? Фирдүс инде беренче чыгышын ясап керде. Хәзер киемнәрен алыштыра, әйдәгез әле бергәләп белик әле ничек микән аның кәефләре. Фирдүс, беренче чыгышың булды. Ничек сиңа? Тамашачы ничек бүген? Шәп. Син минем теге беренче яңалык күрмисеңме миндә? Хәзер миндә сезнең төркемдә. Безнең Тимай. Рәхмәт, брат, рәхмәт. Мотор башланып китте. Рәхәт. Энергетика әйбәт. Менә кичә шундай энергетика булды бүген. Һәр көнне төрлечә энергетика. Һәр көнне төрлечә, чөнки көннәк туры килми. Ул минем эшкә халәттән дә тора. Икенче көнне 3 март көнне мин бик каты ширләдем. Аның белән бары ярып чыктык, но бары аның хәлем булмады. Ну бүген әйбәт. Менә бүген әле баягына син бөтен төркемеңне кертеп җибәреп кире чыгардың. Бу сценарий буенча шулаймы яки ничек? Минем кайбер сценарийда онытыла, ана ишкән сырын ана сыгырдылар бит. Абый дип. Мин оныттым. Шуңа күрә аннан мин бәйләп җибәрәм инде шу программа киткән булып. Ләкин шулай да без аны менә мин мәсәлән аңладым, шулай кирәк дип. Шулай булсын. Дуслар, әлегә сәхнәне гөрләтеп Резидә Әхмәдвалиева җырлабызды. Резидә, ничек сәхнә сиңа, ничек зал, ничек тамашачы? Бик зур рәхмәт, шундый җылы кабул иттеләр, шундый канатланып сәхнәдән чыктым. Менә сез инде 2 бала үстерәсез, ике ир бала, әле шуңа өстәп тагын Фирдүс тә бар. Авыр түгелме бер үзеңә генә? Юк, бер дә авыр түгел. Бик тыңлыйлар мине. Әтиләр гастрольле вакытта балаларын сагыналармы? Әлбәттә. Сорыйлармы, нәрсә дип? Әти кая дип зур малай сорый инде, әле кичкенәсе аңламый, но телевизорда инде мәсәлән TMTV каналын карыйбыз, әтиләрен күрсәткәндә, әни әтиләре дисәм, инде икесе дә кичкенәсе дә аңлаган кебек үрмәләп телевизор янына килеп утыра, зурысы инде очып чыга, әти дип. Менә сезнең гаиләдә кем балаларга кырысрак, Фирдүсме яки синме? Кем күбрәк сүгә балаларны, кем теге русча әйтмешли строгирак? Бу бик кызык сорау. Менә әтиләре гастрольдә булганда бит инде күп роль миндә кала. Мин инде әлбәттә кырыста булырга тырышам. Төрлечә булырга туры килә инде. Әтиләре кайтканда әлбәттә мин инде ырышмыйм, әтиләре кала. Менә Татарстанның ат казанган артистыны тормыш иптәше булу ничегрәк, горурлык хисе бармы? Әлбәттә, менә ул үзе әйтмешли бул бит инде әйтә, мин үземне артист итеп хис итә алмыйм ди.
Мин бик рурланам, бик шатланам оның өчен. Шуннан да тырыш кеше, менә мин үз исеменә ул бик лаектыр дип уйлыйм. Шуңа күрә минем өчен бу бик зур горур. Конечно, в моем возрасте я бы его так не воспринимала, но меня бегенушады. Во-первых, она вот так умение себя подать, это целое искусство. Молодец. Dördüncü tapır kilemindim min. Kaldırmışa. Kaldırmışa. Aferin. Sizin kulağınızı kıssam bulamı? İki kulak hatta. Әлеге Нұрат егетебезне авыр шакта килдек. Ул үзенең гадилеге белән, халыкчан булуы белән, самимилеге белән. Ул просто шын татар егете. Татар эстрадасы йолдызлар арасында үзенчәлекле булуы белән аерылып тора. Аның энергетикасы көчле. Фирдүскә теге үзебезнең характеристикабызны бирик. Менә сездән башлыйбыз. Ф хәрефе Фирдүс дигәнегә. Фга нинди мактау сүз әйтәсез? Әфәрин генә дип әйтәсе калат. Әфәрин, ниме? Әфәрин. Итагатьле. Рәхәт кеше ул. Рәхәт кеше. Дәртле. Үскән егет, акыллы егет. Сөйкемле. Мин сакаллы дип әйтер идем әле. Сакаллы. Сөйкемле сакаллы Фирдүс Тәмаев. Талантлы, толерантлы. Ягымлы. Фирдүс абый ягымлы деген. Камерага карап. Фирдүс абый ягымлы. Тимай молодец. Безнең Тямай опупенный. Мактау сүз әйтеп булмый әле, егән нишәрсә әйтсәң генә. Нишәрсә? Юләр дисәң генә, юләр. Юнлы юләр. Внимательный. Дуслар, сез мине инде бер кешедән икенче тапкыр интервью ала дип уйлыйсыз. Мине юләр дип уйлыйсыз, ләкин шулай да юк килә әле. Сезнең күзегез икеләнми. Миңа хәзер бар тегин теге теләк кенә телисе кала. Достар, Фирдүс Тәмаев төркемендә җырлаучы иң шибәр кызларның берсе Гөлзада. Янымда басып тора. Гөлзада әле генә җырлап чыктың. Ничек сиңа тамашачы? Тамашачы нык шәп. Чыкканда бераз гына дулкынлану хисе булдымы? Әлбәттә, мин һәрвакыт, һәр көнне сәхнәгә чыгыр алдыннан нык дулкынланам. Син үзең кайсы яктан? Сарман. Сарман кызы Мишәрстанга ничек килеп эләккән микән? Ничек эләктең бу төркемгә? Бу төркемгә мин 1 ел Салават абыйда эшләгән идем, үзем студент булган вакытта. Һәм татар җырында без бер гримеркада эләктек. Без гримеркага эләктек, Фирдүс абый белән шул вакытта таныштык біз аның белән. Ул инде 3-4 ел элек. Һәм шул вакытта үз миңа әйткән иде, миңа эшкә килү, үзенең төркеменә чакырды эшкә. Һәм инде укуны бетерергә диплом язасы булгач, миңа Салават абый төркеменнән китәргә туры килде. Һәм укуымны бетереп, мин инде Фирдүс абыйга тәкъдименә җавап кайтардым. Дуслар, ниһаят без Фирдүсне үзен тоттык, һәм инде аның белән бераз гына аралашып алабыз. Фирдүс, ничек синең гомумән кайфларың, ничек синең концертларга әзерлекләрең? Кайфлар әйбәт, әз генә хәл китте. Инде 4 сәгатькә якын концерт барды. Аннан 1 сәгатьле фотога төштек. Күңелдә шундый рәхәт ару.
Рахмет. Менә шушы концерттан соң бит син фотога төшәсең, йөзләгән, ничә йөзләгән халык синең белән төшә. Бу гамәлең ардырмыймы синең? Ардырама, юкмы? Тамашачы китә. Бит инде елына бер тапкыр китеп ала мине. Сагынып китеп ала. Инстаграмнарга, социаль шелтерләргә язалар. Сезнең белән ахырдан фотога төшәргә мөмкинлек буламы дип. Шуңа күрә менә шул фотога төшү тагында шулай якынайта. Алар инде шатланып кайтып китә. Куана. Ничек инде яраткан тамашачыга каршы киләсең, шулай бит? Ярамый беренче. Менә безнең бит инде хәзер соңгы арада теге яшерен батырын түгел, илебездә кризис бараймы. Бик күп җырчылар теге әзрәк концертлар куялар. Синең киресенчә, менә Казанда 9 концерт, Чаллыда 9 концерт булды. Менә ни өчен шулай, ни өчен 9? Ничек син теге, ничек булдырасың син аны? Без дөресен әйткәндә, шуннан да быел концертлар саны әзәер дип уйлаган идек. Чөнки дөньясында кризис. Былтыр бит инде без 6 көн куйган идек. Һәм көтелмәгәндә Мәскәүдә без быел 2 көн концерт куйдык. Космос залында, Чаллыда 9 көн рәттән куйдык. Әлмәт 2 көн, анда 1100 урын бер залда 2 көн рәттән куйдык. Һәм Казанда менә 9 көн. Мен уйлыйм инде бу бүгенге заманда рекорд тиме. Рекордлар саны кергәнбездер дип уйлыйм инде. Менә бу концертның сценарийсын кем язды? Кем куйды? Һәм инде иң төбе теге менә бу концерт программа иң беренче булып кайда куелды? Кайсы шәһәрдә, кайсы районда? Быелгы проект бит инде кино-концерт дип атала, концерт-кино дип атала. Шуннан да минем ул күптәнге хыялым ие. Үземне башка яктан да сынап карарга. Һәм хыялым тормышка ашты. Дөрес, менә бу 27 минутлык кино, ул басы 1 миллионга якын. Әле алай экономия итеп, былай экономия итеп, безнең инде Лаеш главасы Михаил Павлович бик каты ярдәм итте. Менә шул Рафил дустым белән Балмай төркеме инде. Рафил дустым белән сөйләштек баштан җәй көне баш ватып йөрдек. Бу безнең барып чыкмас дип уйладык инде, чөнки әлбәттә ул актерларны җыярга кирәк, съемканы җыярга кирәк. Аның мәшәкате күп бит инде дөресен әйткәндә. Ул әле бер 2 көндә клип төшерәм дисәң дә ярты җаның чыга. Әсәс күз алдыгызда китерез. 6 ай төшердек. 6 ай. Минем тотынды гастрольләр, паника тотынды. Рафилетә дустым легер булмас, наверное, димәтәм. Легергә, Рафил дустым легергә. Рәхмәт, актер ну, һәрберсенә рәхмәт, легердек. Берсе бер подводить итмәде. Һәм икенче гасыр аутуда. Ничек без моны бәйлибез концерт белән. Менә күз алдыгызда китерегез, әйме спектакль бара да һәм арасында чыгып җырла. Монда кино бара. Киноны туктатып, син җырларга тиеш, һәм кире ул кинога керергә тиеш, кинодан чыгарга тиеш, син үз җырың белән бәйләргә тиеш. Без баш ваттык инде. Бер мәгънә киноны төшереп бетердек, бүлдек. Хәзер минем тотынды дулкынлану, паника тотынды, стресс тотынды минетен. Әйдәгез киноны алып атыйк, концерт кына куйык. Хәзер киттек монда, мине тынычландыралар инде. Юк. Резидага хатыныма күрсәткәнем бу киноны да. Ул сразу әйтте. Әгәр син бу масштабта куйсаң, синең иҗатың бер баскычка менә күтәреләчәк. Иң беренче куйырга уйладык Нурлатта. Туган якта булай да куйырга авыр. Ярар, мин әйтәм, әйтсәләр, минем туганнарым, дусларым, якташларым биткә әйтсеннәр, плюсларым, минусларым дип. Шу хәлем искитмәле матур булды. Шушында канатланып, минем гомердә дә бер туган апама 7-8 ел менә 9 ел Казанда Нурлатта концерт куеп, бер кашанда бер туган апама концерт шаганы юк. Һәр вакытта яшь албарың ямсыз, бу җырың матур түгел, монда анекдот кирәк түгел, акырасың, аллай булай. Икенче көн апа кирип киткән. Энем менә бу уровень. Шушы апаның сүзе миңа нык тәэсир итте. Чыннан да көтелмәгән. Әни инде аңлашыла, ул инде
Минем күңелне күтәрелешендә әйтә инде ул начар булса да әйбәт ул җайлап кына әйтә. Минем апа бик эрески кеше ул. Әйтсә сразу менә бәгереңне атарлык итеп әйтә, эзәрлек итеп әйтә. Шушы дулкын белән чыгып китек Леногорскига. Әлмәттә шулай шомарта килеп җиттек Казанга. Мин бик үземдә канәгать. Быелгы сезон миңа үземә дә ошый. Менә шул Җиде малай фильмына килгәндәйме, бу кайчан чыгачак теге безнең экраннарга, менә телевидениеларга? Һәм мин тагын бер сорау шуңа бәйләп, алга таба сериал итеп пешерергә исәп юкмы буны? Менә сериал итеп пешерергә исәп бар, әгәр дә безне Барыс медиа поддержается, әгәр дә безне Министерство культуры поддержается. Гомән. Бу татар киносы беләсезме инде сәбәп белән төште. Шуннан да безнең әзрәк битендә тел проблемасы бар. Әзрәк диге яшермә торын түгел. Мен уйлыйм бу телне саклауда бу бик зур роль уйнаячак. Менә әле карап торам, концертка барыбер 40% яшьләр килә. Яшьләр килә, ул Шаллатта да, шулай Казанда да, Норатта да. Һәм шушы киноны алар ятып карады. Килделәр, рәхәтләнеп инде уш китмәле булды. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә татар яшьләре татар концертларына да йөрсеннәр, татар спектакльләренә дә йөрсеннәр. Татар балетларына да йөрсеннәр, татар операларына да йөрсеннәр, классикага да йөрсеннәр, һәм татар кинолары белән дә кызыксынырга кирәк. Безнең үзебезнең татар җәмгыятенең, татар иленең, аның үзенең бар нәрсәсе дә булырга тиеш. Бар аның тарихы битендә бик көчле. Шуңа күрә без аны хәзер бары тик истәргә генә тиеш. Киләчәктә бу киноны безнең дәвам итәргә исәп бар. Төшерергә генә түгел, төшерергә дә. Һәм без аны урыс, инглиз телендә без аны дөнья күләм уровеньда чыгарга исәп бар. Менә без эзлибез инде юллар. Без эзлибез юллар. Шуңа күрә мин уйлыйм, Алла теләсә матур булыр, әйбәт булыр. Менә Барс медиа сүзе кереп китте бит инде әле генә, шуннан чыгып сорыйсым килә, син бит инде соңгы арада ни өчендер татарча солянкаларда, татар җырларына күренми башладың. Моның сәбәбе нидә? Татарча солянкада, татар җырларында дөресен әйткәндә, менә шул кино төшереп без бик мәшгуль булдык. Вакыт булмады. Аннан быел шушы кино аркасында минем расписание бозылды. Көзге концертлар күчте кышкыга. Менә бу Нурлатлар, Әлмәтләр, алар барсы да ноябрьдә була торган концертлары. Һәм алар күчтеләр шушы кино аркасында, күчтеләр алар февральгә. Һәм әлбәттә без читләргә чыгып киттек быел, Уренго якларына бардык, һәм без бер солянкада да катнаша алмадык. Татар радиосы туган көндә дә катнаша алмадык. Татар җырында да була алмадык, чөнки без инде алдык Самарларны, Ижевскиларны, безнең туры килде ул. Һәм инде мине күреп тә туйганнардыр. Әзрәк сагынсыннар. Бәлкем әле Радик Иванович белән шуып тордык. Матурын әйттереп. Болай мин инде араны изгән юк. Радиоларга ротациягә бирдек. Клипларны күрсәтеп торабыз. Дөрес, минем яңа клиплар юк. Менә 2 ел. Менә быел инде кинодан арындым хәзер. Хәзер быел җәйгә инде заниматься этим клиплар белән инде хотя бы бер 4-5 клип төшереп, шулай Team TV белән бергә хезмәт эшләп итеп бергә төшерергә инде. Менә синең Instagramны карап барабыз без име? Анда син теге берничә төрле кызык хәлләр була. Мәсәлән, теге бер концертыңда синең төркемдәге бер егет егылып төшеп, моңгайын җәрәхәтләгән имесең шунда. Бу ничек килеп чыкты? Әле син аңа теге бик матур гына әйтеп, ярасын бәйләдең аның әйтерсең, син бер теге медик шикелле име? Менә шушы хәл турында сөйләп кит әле. Ну, безнең битне барыбызны буйлар. Кичкене аны кызур менә Шаллада ишектән кергәндә маңгаен бәрде дә, маңгаен ярды. Тизрәк аннары карый маңгай ярылган. Тизрәк перекис водорода алып килеп сис тартып инде, бөтенесе карап торалар инде бургалар. Аннары шулай ямап куйдык инде. Тормышта төрле хәлләр була, гастроль тормышына кая медицина эзләп берисең. Үзең врач, үзең ветеринар. Шуңа күрә инде шулай. Менә тагын бер очрак бу инде хәзер соңгы арада бик теге хайп дөньясындадыр. Бик матур гына әйтеп, бер хатын кызга "Кая бара?" дип кычкырып җибәрдең бит әле. Син моны сәхнәдә торганда ук теге уйнап көлеп кычкырдың, яки инде бераз гына теге ачуың чыккан идеме? Минем бит шаяруда әзрәк тәрбияви нәрсәләр дә бар. Менә шуннан да әзрәк әти турында, әзрәк җитди мәсьәләләрне күзалдырып сөйли башлаганда,
кайбір тамашашы болтыңда жойттыр баса да ишеп ките. Ол сені де білдірі, тамашашы да аңа қарай. Хәм андай вакыттарында менә бір карыйсың, ике карыйсың, анар кычкырып кая бара дип әйтәсең дә, и кайбер тамашачы шуны аңлый. Мин аңлыйм, ул минем тәрбиясезлек, но мин аны кызыкка әйләндерәм. Ләкин барыбер шундый заллар, кайберләр ортаңа чыгып китә дә күренмәй. Монда алдыңда чыгып киткәч, ул мин аңлыйм, төрле хәл булырга мөмкин. Ләкин аңа карап, минем үземнең дә эшендә күңелемдә уйлар бар, уйлана башлыйм инде. Шамады микән концерт, сүзем шамады микән, җырым шамады микән, концерт шамады микән. Шушы уй керә башлый. Шушы уй белән мин үземнең концертымны оныта башлыйм. Мин бик эмоциональ кеше. Шу эмоциягә биреләм дә, минем кайф бозыла. Мин менә һәрбер менә миңа каршымда утырган һәрбер тамашачының күзенә карыйм, йөзенә карыйм. Һәрбер тамашачының йөзен аңларга тырышам. Нигә ул елмаймый икән? Нигә ул елмайса күңелем күтәрелә минем? Димәк концерт шаган. Чөнки кеше акча түләп килгәч, ышанып килгәч миңа әйме, мин аның ышанычын акларга тиеш. Мин ул концертны 150% бирергә тиеш. Һәм шул вакытта зрак шаярып талам инде, менә берләштерәм инде. Шулай гып әле синең тагын бик кызыклы коронный номерың барлыкка килгән. Моны кем уйлап чыгарды? Нинди коронный? Менә байтыр бик матур итеп теге китеп барасың бит әле син концерттан соң. Менә күрсәт әле. Менә вот менә шулай. Үзебез инде шулай сәхнә теге нәрсәле. Концерт бетте дә тилерәбез инде. Әзрәк теге арулык бетсен өчен дип инде ней. Кайф күтәрелсен өчен. Кайф күтәрелсен өчен инде. Минем инде төркемем бик дус. Үзегез күреп торасыз, монда инде сүгеп торам. Әзрәк сүгенә торган сүзләр дә чыга инде. Репетиция вакытларында да теге сүгендермәгән җирдән сүгендерәләр инде, но алсыз да булмый инде. Теге мин үземне фәрештә дип әйтә алмыйм. Ирад табылырга тиеш инде ул әзрәк. Чөнки тормыш шулайрак. Хәзер бит инде шундый заманда яшибез. Безнең күпчелек җырчының үзенең логотипы бар име. Синең бу тагы да кызыграк, синең аның исеме дә бар. Безнең Тимай дип атала ул. Бу каян килеп чыккан нәрсә? Шулай ук уйладык та инде. Уйладык там түгел, фотога төшкәндә, урамда барганда да менә, ой, бу бит безнең Фирдус, безнең Тимай. Бу менә бу сүз дөресен әйткәндә халыкчан үзебезчә генә индеме? Үзебезчә халыктан чыккан сүз бу. Халык сүзе минем сүз түгел. Безнең Тимай. Шуңа күрә инде теге ул логотип, ул менә шундый гадиликкә инде. Ортка берлек барым да безнең Тимай. Алда тамашачы. Ортада мин басып торам. Мәтәм. Барбер шундый күңелләр рәхәт инде. Безнең Тимай сәхнәдәге Тимайдан тормыштагы Тимай аерыламы? Берәр ничек теге. Син тормышта ничек теге концертлардан соң халык әйтмешли теге кызлар янына йөрисеңме син, тегесе монсы менә сөйләп җибәр әле. Бай булат. Син шундый авырсырап әйтәсең. Касан да юк. Гастрольдә теге каягына теләсә кая кунарга, теләсә кем белән йокларга туры килә бит инде. Бар инде тормыш нәрсә дәсе килә, олай дип теге шундый кызык сорау бирдең әле. Әйдә башка шарык сорау бирәлсен. Мин инде хәзер ике бала әтисе бу сорау бикте кызык булып куйды. Теге мин гүләйтүдән әйтмим инде. Хатыным матур, сибер, миннән 9 яшькә кичкенә, әле 12 килога ябыкты. Тагында хәзер яшь кызларга әйләнгән. Икенче улым барлыкка килгәч бетенә, магнит кебек үзенә тарта, сагынам гаиләмне. Монда инде хәзер әзрәк окылда керә башлады ахыр инде, җүләрлек бетә башлады. Шуңа күрә менә әле быел гына әзрәк гаиләмнең тәмен татый башладым. Кайтып баламны кочаклап бер исен-исенәсәм дә иштер җаным тыныч. Хәтта теге синең Instagram'дан күзәтеп барсак, парт иткәндә дә шатланасың, диме? Шулай инде, но тормыш бит. Ну нишисең, главный исән булсын. Парт итсен дә, шарт итсен, бала йөрсен, теге хатын әле бүген ашап торабыз. Зур малайны сүгә инде. Алай булай сүгеп тора инде. Менә кашына тотып баша, алай ашап булай. Исән бала түксен дә, ватсын да, главный ике аякта гына йөрсен. Главный ике аякта йөрсен. Һәрбер гаиләгә шуны телим. Менә бит инде сезнең гаиләдә син дә җырчымы, Резидә дә җырчы. Улларың теге менә дөресрәге олысы район сәхнәгә тартылмыймы әле? Юк, без аның киресенчә психикасын боздык. Шайдан бирле, шайдан шчелга кадәр
Biz үзебез белән аны алып йөрдек тә, һәм ул концертны бөтенләй күрә алмый. Кирәк түгел. Мин һәрберсенә әйтәм, һәрбер артистка да үзе белән баланы йөртмәсен. Кирәк түгел. Кичкенәсе менә хәзер минем хатынымның үзләренә аның бик теләге юк. Но бер план гына бар безнең. Бәлкем үзе TMTV-ны карамас әле. Хотя һәр көнне карап утыра инде. Минем кичкенә малай ярата бит TMTV-ны үтерә. Ул иртән торса TMTV-ны көнне буе эшли. Без яраткан каналларны карый алмыйбыз. Сез яратмыйсыз инде. Юк, без яратабыз инде. Ну, кинода карыйсы килә бит инде әзрәк. Мин үзем төннән кайткач бой без правила карап утырам инде. Минем ише эшенне телемилегә нәрсә кирәк, инде шул сугышу кирәк. Нәрсә әйтим? Октябрь ноябрьләрдә планым бар үземнең хатынның Резидамның сольник концертын ясарга. Бу проект хатын-кыз концерты, шын хатын-кыз концерты дип атала. Мин анда бер блок кына ясыйм, только дуэт белән генә. Мин просто продюсер итәм. Минем анда менә Сигән ярымның шундай җылы, йомшак җырларын җырлатасы килә. Һәм мин үзем баянда уйнап, аның татар халык җырларын җырлатасы килә. Мин бит Инстаграмга куйгалыйм. Шундый матур җырлар. Миңа аның җырлаганы үзем ашый. Менә бер планым бар әле. Бәлкем тамашачы килер. Менә инде Фирдус WhatsApp-ларда бит инде Instagram-ларда төрле провокацион хәбәрләр килә. Янәсе менә Фирдус Тәмаев сүгенә, синең тавышың белән әллә тавышлар яздыралар. Син моңа ничек карыйсың, нәрсә дип әйтерсең? Мин шатланам гына. Чөнки PR һәр вакытта булырга тиеш. Анда әле күптән түгел шулай бер видео күргән идем. Минем репетиция бар, менә минем Instagramда да бар, кызык. Һәм шушыны ясаганнар анда шипши сүгенәм инде, янәсе. Һәм миңа провоцирует төрле, мине унижать итеп төрле, үртәп инде төрле сүзләр. Мин ул әле без кызык өчен бер егет WhatsApp-та җибәргәнне. Менә Фирдус шыраттым юлда, ул шундай, ул мандай, утырткан инде, әйдә җырла, һәм сүгенә инде бу, мине сүгә инде матнамат. Бу мине провоцирует иткән. Бу егетне без таптык. Бу иншалла егете Газелдә эшли. Хәзер бит инде килде теге егетләр минем янга, Фирдус абый нишибез, теге әле спортсмен егетләр инде. Фирдус абый нишибез, мәтәм анарга рәхмәт әйтәм мин әйтәм. Анарга рәхмәт әйтәм, чөнки мин әйтәм, барыбер миңа җибәрә башладылар бит инде. Димәк шушы хәрәкәт киткәч, димәк әле Тәмай ничек кенә булса да телдә йөри. Шуңа күрә шатланам гына. Рәхәт сүксеннәр, мактасыннар, сүгенсеннәр, минем тавыш белән сүгенеп яздырсыннар. Мин бары тик шатланам гына, бары тик PR гына бу. Менә үз гаиләсен үзелеп сөйгән, җырларга яраткан безнең халыкчан Тимай тамашачына нәрсә дип әйтер микән? Әйдә бер ике сүз. Иң беренче мин рәхмәт әйтәм, мин инде гел әйтәм инде аны. Менә Аллаһ Тәгалә миңа шундай зур бүләк бирде язмышымда. Минем хыялга кирмәгән, чыннан да бу зур сәхнә. Аллаһ Тәгалә миңа бирде шундай гаилә. Мин шундай тәрбиядә үстем, чын ират булып. Мәрхүм әтиемә минем бик зур рәхмәт, әниемә бик зур рәхмәт, туганнарыма бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә миңа шундай матур гаилә бирде. Миңа матур хатын бирде, әйбәт хатын бирде, тормыш итә торган хатын бирде. Нинди генә состояниедә кайтсам да, ул мине аңлый. Мин ширләсәм, ул инде сиздермәй. Мин бит ширләгән вакытларда бик күп була име. Ул мине аңлый. Ул мине поддержать итә. Һәм кинәт кенә смс-ларда, хатларда хат яза. Матурым мин синең белән. Балалар белән фотога төшереп җибәрә. Шундый рәхәт караҗылыйсы килеп китте. Мин рәхмәтле туганнарыма. Мине һәр вакытта поддержать итәләр. Дусларыма рәхмәт. Менә 9 концерт бара. Менә Лилия дусларым һәр көн ашарга әзерләп торалар, Рима белән. Резида дусларым һәр көнне килеп хәлләрен сорап торалар. Фердис абыйлар киләләр. Менә һәрберсенә бик зур рәхмәт. Мин рәхмәтле тамашачыма, Аллаһ Тәгалә миңа шундай тамашачы бирде. Гомердә булмаган хәл минем тарихымда. Бәлкем 2нче елга без 10-ны куербыз, бәлкем 8-ны куербыз. Но быел шуннан да миңа шундый зур бүләк бирде. Быел гына түгел инде. Шок котмалы хәл бу. Аллаһ Тәгалә шу тамашачымнан айырмасын. Менә бит бүген сөйләдем бит әле кешеләргә шунысы килә. Шуннан да шунысы килә.
7-ші сезонына түгел, 17-ші, 27-ші сезонына да, 30-ші сезонына да шы қадірлі тамашашым білен менің шошы ижат жолымны бірге өткересі келе. Кәрбіріңізге де көйлі бәқіт тілейм. Шерлемегіз, мотор ешегіз, айрылмағыз, ятим етмегіз балаларыңызны. Қатындарыңызға ауыр сөз етмегіз, сөгінмегіз. Шоу-біз тапшыруы ақырына да яқынлашты. Сөйлесі яңалықларым тәмам. Мен, Рената Тей, сізнің білен сау болашам.